Hayırlı günler dostlar. Biz bugün Mulla ilinde şuşunday matur күркәм бәйгедән кайтып барганда Мансуровна безнең ялгыш кына кар кертенә кирип китте. Ну, без югалып калмадык. Mulla илеләр алар бик теге ярдәмчел халык. Күрәсезме, безгә ярдәмгә никадәр машина килде. Мансуровна, Авыл җыелды, Алланың рәхмәтләре яусын. Хәзер чыгабыз. Алла бирсә. Безне чыгарган Фирдус абый Хөсәенов үзе дә батты бит. Монда җәмәгать шундый көннәрдер инде бу. Мансуровна, синең машина кирәк сүрәп чыгарырга. Никак булмый синсез. Давай ярдәм итәргә кил. Әмма килергә өлгермәдек җәмәгать. Аннары Фирдус абыйның машинасын чыгардылар ир-егетләр. Рәхмәт барча Мулла илендә яшәүче ир-егетләргә. Безгә булыштылар, рәхмәт. Чакылуга 1 минут вакытта узмады. Галим Әнвәров килеп җитте. Безне көрәк белән дә казыдылар, чыгардылар. Алланың рәхмәтләре яусын. Аерым рәхмәт әйтәм шул кешегә. Рәхмәт. Зур трактор кирәк миңа хәзер.